Табиблар хәбәр итүенчә, прививкадан соң иммунитет яңа коронавирус инфекциясына ярты ел дәвамында саклана. COVID-19 кичергән яки антителлары булган пациентларга да үзләрен кабат зарарланудан саклап калу файдага гына булачак. Бүгенге көнгә 140 доза вакцина кайтты ковидка каршы. Беренче компоненты 40 кешегә ясалды. Бу пациентлар безнең бик яхшы хис итәләр үзләрен. Икенче компонентын 21 көннән соң ясыйбыз. Мин инде үзем прививочный кабинетта эшлим. Күп кешегә бөтенесенә вакцина ясыйм. Мин инде мөслим халкын вакцина ясарга өндим. Үзем яңа чирләп терелеп кенә киләм. Үзем дә вакцина ясатырга уйлыйм. Минем үз сәламәтлегем үземә кадерле. Үземнең якыннарыма да игътибардан калдырмыйча, үзем дә ясаттым, балаларыма да өндим, семьяма да өндим. Һәм үзебезнең әмәке халкына да өндим, шушы вирустан прививка ясатуларын да теләйм. Коронавирус инфекциясыннан яшәү урыны буенча сырхауханәләрдә вакцина ясатырга була, ләкин алдан язылу мөһим. Район үзәк хастаханәсе табиблары үзләре дә бу көннәрдә COVID-19га каршы вакцина ясаттылар. Вакцинируйт итәргә дип уйлыйм мин. Шуны киңәш бирәм. Бәлки менә үзем дә бүген вакцинация үткәрәм. Үзем хотя иптәшем дә нык кына чирләгән, аңа тоже, конечно, рекомендую. Хуже от этого не будет. Әле мин вакцина ясатмадым, химиотерапия алам, көчле булмаганын гына алам әле. Әгәр дә инде ясатырга кирәк дип әйтәләр икән, ясатачакмын, сүздә юк. Әле рәхәтләнеп яшәйсе килә, яшәргә язсын әле. Я вакцинировалась 12 января. Сегодня чувствую себя хорошо, никаких жалоб нет, температуры нет, место укола не болит. Я с мужем вместе вдвоем сделали. Вакцина өчен түләргә кирәкми, ул милли прививкалар календарына кертелгән. Прививканы 18 яшьтән өлкән булган һәркем ясата ала. Әмма бер мөһим шарт бар. Вакцинацияләүнең 2 этабы арасында үз сәламәтлегеңне сакларга кирәк. Чөнки кечкенә генә салкын тиюдә беренче уколның гамәлен юкка чыгарырга мөмкин. Димәк, прививканы яңадан ясарга туры киләчәк. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.